Үз эшләребез белән ватаныбызны данлыйбыз. Әнә шул исемдә пирамида мәдәни күңелләш үзәгендә концерт узды. Әлеге чара турында тулырак алдагы язмада. Башкалабыз Казанның пирамида мәдәни күңел ачу комплексында татар эстрадасының популяр артистлары катнашында үз эшләребез белән ватанны данлыйбыз дип исемләнгән зур хәйрия концерты булып узды. Оештыручылар концерттан кергән акчаны мобилизацияләнгәннәрнең гаиләләренә һәм махсус хәрби операциядә катнашучыларга гуманитар ярдәм итеп җибәрә. Хәйрия концертында күренекле җырчылар, Казан мәдәният институты иҗат коллективлары, Юл хәрәкәте иминлеге фондының безнең заман фестивале гран-при ияләре дә чыгыш ясады. Та любовь, та поддержка. Әлеге концерт аша без хәрбиләргә үзебезнең ярдәмне җиткерергә тырышабыз. Мы за наших. Без үзебезнекеләр өчен җан атабыз. Алдынгы сызыкта булучы, илне саклаучы ир-егетләр белән бик горурланабыз. Мондый масштаблы бәйрәмгә әзерлек 3 ай чамасы дәвам итте. Җаваплылык та зур. Әлеге концерт хәйрия концерты. Җыелган барлык акчалар махсус операция зонасында булган хәрбиләргә ярдәмгә китә. Монда җыелган акчалар махсус хәрби операция зонасындагы сугышларга ярдәм итүгә җибәрелә. Сегодня все те люди, которые собрались в данном зале, Бу залда җыелган барлык кешеләр дә тынычлык, милли тотрыклылык булсын өчен үз өлешләрен кертәләр дип уйлыйм. я хочу остановиться. Мин Россия герое сүзләренә тукталасым килә. Ул концертны сәхнәдән карап былай диде: "Без анда алгы сызыкта сез бәхетле тормышта яшәсен өчен көрәшәбез." Әлеге матур, күңелле һәм якты бәйрәм өчен залда утырган һәрбер кеше үзенең ихлас алкышларын жәлләмәде. Вакытлы ялга кайткан хәрбиләрдән, аларның әниләреннән, Казан мәдәният институты ветераннарыннан да рәхмәт сүзләре яңгырады. Шулпан Амели, Вадим Сунцов, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.